Быйыл Андрей Туполев исемендәге халыкара премияга Санкт-Петербургның Петр Великий политехник университеты ректоры Андрей Рудской лайык дип табылды. Аны Кремльдә Рөстәм Миңнеханов тапшырды. Андрей Рудской металл, углерод, интерметалл һәм композитлардан торган материаллар уйлап таба, тикшерүләр уздыра. Великого академику Российской академии наук Рудскому Андрею Ивановичу. Вручение именно в этот день премии. Премияны бүгін алу минем өчен зур дәрәҗә. Советлар Союзы һәм Россия фәнни дахие Андрей Туполев авиация генә түгел, безнең илнең иминлеген саклауга саллы өлеш керткән. Мин бу дәрәҗәне акларга тырышармын. Я постараюсь оправдать эту высокую награду. Андрей Туполевны авиация аксакалы дип йөрткәннәр. Ул Казанга еш килә торган була. Бөек Ватан сугышы елларында Казан авиация институтында үз очкышларының модельләрен эшләтеп карый. Чөнки монда илдә бердән-бер аэродинамик тырба була. Андрей Туполев үзенең П-2, Ту-2 очкышларын өрдерү өчен килә. Соңыннан алар нигезендә Ту-4 самолетлар ясалган. Туполев тәкъдиме белән безнең илдә Ту-104 пассажирлар өчен беренче реактив самолет төзелә. Бу очкышларда 78 тапкыр дөнья рекорды куелган. Бүген Каи каршындагы һәйкәл янына фән эшлеклеләре, галимнәр, уку йорты җитәкчелеге, студентлар җыелды. Алар чәчәк сала. Бик күп самолетлар эшләде. Мин в основном военная авиация белән аның шөгыльләнәдерем, кызыксынадырым. Былай гражданский авиациядә бик әйбәт самолетлар эшлиләр һәм бик олы вклад российская авиацияга кергән аның. Его гражданский самолет они используют до сих пор. Ул уйлап ясаган очкышлар бүген дә софта, аларны яңарталар, заманчалаштыралар. Туполев турында безгә лекцияләрдә бик күп сөйлиләр. Ул безнең өчен үрнәк шәхес. Безнең авиация өчен иң әһәмиятле булган Центральный аэрогидродинамический институтны төзүче академик Жуковский белән берлектә ул Андрей Николаевич Туполев. Бүгенге көндә Казан авиация заводында инженер-техник работникларның 40% безнең чыгарылыш студентлары. Милли тикшеренү техник университетына Андрей Туполев исеме моннан 50 ел элек бирелә. Аның туына 120 ел тулу уңайыннан менә шушындый монумент һәм һәйкәл урнаштырыла. Ел сайын югары уку йорты студентлары һәм хезмәткәрләре аның каршында баш иеп, һәйкәленә чәчәк китерә. Чулпан Касымова, Игорь Романов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.